Хәерле сәгатьтә Сәләм каналында Ишембай телевидениеһы эфирда яңалыктар сыгарылышы. Студияла Алина Садриддинова. Республикала урындагы башлангычларны яклау программаһы 2014 елдан уңышлы эшләп килә. Унда катнашырга теләүселәр саны елдан-ел арта бара. Чөнки был проект елдар буе кул йетмәгән проблемаларны хәл итүнең бер юлы. Ишембай районында ла программа уңышлы тормышка ашырыла. Яңа гына Макар авылы биләмәһенә караган Харгай авылының Үҙәк урамына тап шул урындагы башлангычларны яклау программаһы сектәрендә асфальт түшәлде. Харгайдарның куаныслы вакыйгаһы менән безнең иҗади төркем уртаклашты. Тулырак киләһе язмала. Харгай авылы халкы бер ел самаһы элек урындагы башлангычларны яклау программаһында катнашырга теләк белдергәйне. Авыл халкының дөйем йыелышында авылдаштар уртак фикергә килеп, урамга асфальт түшәүҙе кәрәк дип тапты. Һәм ниһаять уларның теләге тормышка ашты. ППМны еңеп, конкурсын еңеп сыгып, уже асфальтты һалдырдык. Авыл халкы бердәм субботниклар ясап сыкты, ярдәм итеште. Шунһыз булмайны. Авыл халкы бик дружный безнең, дружный. Берәй субботникка нигә булһа, бөтәһе сыгалар. Молодцы, алар белән бергәләп эшләргә кирәк. Шулай итеп эшләп, шул эшләрне башкарабыз инде. Менә бөтә ниндәгеләр эшләр булһа, авыл халкы белән бергәләп сыгабыз, эшләйбез. Урындагы башлангычларны яклау программаһын финанслау республика һәм кала район казнаһынан каралган. Шулай ук авыл халкы ярдәме менән дә күп кенә акса йыелган. Иң мөһиме Харгайдарның бердәмлеге, татыулыгы был эште уңышлы башкарып сыгарга булышлык итте. Был авылда 52 генә йорт. Конкурста катнашыр өчен теләк кәрәк, тырышлык кәрәк һәм бердәмлек кәрәк. Харгайлар аны булдыралар. Харгайдар Фәрүр Валитовка тәрән рәхмәтле, чөнки тап ул авылга асфальт түшәү инициативаһын күтәреп сыккан. Был авылда асфальт өчен бөтен авыл халкы тырышты дигән дә хата булмас. Иң зур рәхмәт Фәрүр Мансуровна. Ул аның идеяһы булды инде ул асфальтны итү. Ул йөрүмәһә, ул бер кеше обязательно йөрүгә тиеш бит инде. Ул бөтен вакытында йәлләмәй, көсендә йәлләмәй, ошо авылыбыз өчен тырыша. Әллә кайданы балкып, авыл уртаһында торган иман йорты мәсет тә Фәрүр Мансур улының проекты буенча һалына. Авылдың имам хатибы Венер Сәлимов та авылдаштарының шатлыгы менән уртаклашты. Туданнардан котылдык. Тудан йотып ятайнык. Хәзер менә шулай машиналар матур гына итеп, яйлап кына үтәләр, беләләр безнең авылдагы халык. Шундай бергә, бердәм һәр вакыт эш булһа, күмәкләп сыгабыз, субботниклар оештырабыз. Барыбыз да менә шулай бергә яшәүде инде хөрмәт итеп, һәр вакыт бердәм булабыз. Касандыр Харгай авылы бөтеп барган авылдар исемлегендә булган. Һуңгы вакытта авыл төзекләндерелә, яңа йорттар һалына. Авыл халкы әйтүенчә, өлгәшелгән уңыштар да, башкараһы эшләрдә йетерлек. Алина Садриддинова, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрләре. Көндәрҙең үтә эҫе тороуы һәм ямғырҙарҙың яумауы сәбәпле район биләмәләрендә янғын хәүефе көслө булды. Һәр ерҙә янғын һүндереүселәр, ирәкмәндәр уттың артабан таралыуына юл ҡуймай, үҙ ғүмерҙәрен ҡурҡыныс аҫтына ҡуйып, ут менән көрәште. Ошо көндәрҙә Ҡолғона ауылында район янғындарында ҡатнашыусыларҙы бүләкләү тантанаһы үтте. Ҡолғона ауылында район янғындарында ҡатнашыусыларҙы бүләкләү тантанаһында ауыл халҡы, янғын һүндереүселәр, шулай уҡ саҡырылған ҡунаҡтар ҡатнашты. Республика янғынға ҡаршы хеҙмәте дәүләт ҡаҙна учреждениеһы начальнигы урынбаҫары Рәмил Давидов ҡотҡарыусыларҙы ихлас тәбрикләп, уларға төбәктең ғәҙәттән тыш хәлдәр дәүләт комитетының маҡтау грамоталарын тапшырҙы. Даже в 2021 году более 231 раза это вся добровольная пожарная охрана Ишембайского района выезжала, участвовала в тушении пожаров. И стоит отметить, что это очень такое колоссальное, серьезное направление пожарной охраны, добровольная пожарная охрана. И всеми силами правительства республики и мы, Государственный комитет Республики Башкортостан по чрезвычайным ситуациям, противопожарным службам стараемся и поддержать, и помочь
именно добровольной пожарной охраны. Күптән түгел генә Кылгына авылы ирекле янгын һүндерүчеләр командаһына яңа машина кайтарылган. Күп елдар водитель булып эшләүче Наил Абдрахманов әйтүенчә, быга тиклем ут менән 2 иске машина көрәшһә, хәзер яңа Урал машинаһы күпкә шанслырак һәм көчлерәк. Бұл техника бізге не үшін керек? Çünkü бір пожар болса біз қыш күндері бір техника ғана, бір гаражға бір техника бар. Екінші техниканы Ишимбайдан или Петровскийдан кетіреді. 40 километр. Келіп өткенсе сағат ярым вақыт ода. Шының үшін үлебілді бұл техника болу, бізге 2 техника қазір бек керек деп ойлаймын. Быйылгы кырлык йылында Ишимбай районында янгындар күп булды. Ут менән көрәштә янгын һүндерүчеләр менән бер рәттән авыл халкы, ирекмәндәр катнашты. Әлеге вакытта ундан артык кына безнең Ишей авылы биләмәһендә янгын сыкты инде. Безнең инде ошондай безнең бүтән халык менән үзебезнең пожарный, добровольный пожарный ишәс менән инде шул пожарларды вакытында һүндереп һәм әлбиттә инде янгынга көсәйеп китергә мөмкинчелек бирмәдек инде. Янгын һүндерү машиналары ошо көндәрдә районда тагы 3 авыл биләмәләренә кайтарыласак. Хәнә Максутова, Алина Садырдинова, Рафаил Нусратуллин, Ишимбай хәбәрләре. Петровск касабаһында Аркада тегеү фабрикаһының буласак эшчеләре менән осрашу үтте. Ишимбай районының алга махсус икътисади зонаһында урынлашкан был предприятияны асу октябрь айына планлаштырылган. Көньяк-көнсыгыш район ара халык мәшгульлеге үҙәге тегенселәргә эш урынын булдыра. Очень активно работает и Салават, и Стерлитамак, помимо Ишимбая. Где-то порядка уже по 20 человек из Стерлитамака и Салавата изъявили желание переобучиться. Нам необходимо для открытия не просто набрать рабочих на эту фабрику, а еще и чтобы эти будущие рабочие прошли обучение, приобрели необходимые навыки. Бүгенге көндә Ишимбай районында 30 кеше һөнәри әҙерлек үтә. Буласак тегенселәр теоретик эшләрне онлайн режимда башкарһа, практиканы улар учалы тегеү фабрикаһында үтәсәк. Ишимбай мәшгульлек үҙәгенән хәбәр итүләренсә, ноябрь айына тиклем яңы фабрика өсөн 400 тегенсе укытып сыгарырга кәрәк. Асыласак предприятиялар 800 эш урыны каралган. Ишимбай районы Алакай авылында күл буена килһәң ине дип исемләнгән Урам байрамы гөрләп үтте. Сарала күрше авылдарның мәдәният йорты үҙешмәкәр артистлары ла катнашты. Был байрам гадәттә кызыу бесәнмәле, көҙгө баҡса эштәре тамамланғас үткәрелә. Халык йәйге мәшәҡәттәрҙән арынып, рәхәтләнеп күңел аса. Беҙҙең ижади төркөм дә Алакайҙарҙың күңелле байрамында булып ҡайтты. Кунактарда авыл клубының үҙешмәкәр артистлары күл буена килһәң ине йырын йырлап, бауырһаҡ ҡымыҙ менән дәртле ҡаршы алды. Матур байрам сараһы һәр йылдағыса халыҡты күпләп йыйҙы. Райондың ауыл советы биләмәләре буйынса Сәлимә Алтынтимер ҡыҙы етәкләгән ауылдар иң әүҙемдәренең береһе. Милли йолаларҙы тергеҙеүгә көс һалыуҙа халыҡтың да роле ҙур. Минең ауылдашларым бик тырышлар, бик дуҫлар, бөтә эште бергәләп эшләйләр. Күп эшләр башҡарылды. Мына былтыр бит инде Айыҡ ауыл тигән конкурста ҡатнашып бит инде Уфа республиканскийҙа ҡатнаштыҡ бит инде. Но районный конкурста үтеп, гран-при яуланыҡ. Ул 100 000 булды. 100 000-гә мына бөгөн как раз не китерделәр. Ошо клубтың ҡыйығына профнастил китерделәр. Ауылдың бүгенге күренеше, уның тырыш, егәрле, уңған кешеләренең сағылышы ул. Ауыл ҡатын-ҡыҙҙары сәскә үҫтереп, уны һатып, йыйылған аҡсаға ауылды йәмләп торған күл янына стелла ҡуйырға уйлайҙар. Беҙҙең ауыл, дөрөҫөн генә әйткән ваҡытта, бик уңған кешеләргә тырыш, эш һөйәр, тел һөйәр, үҙенең халҡына булған мөхәббәтен бына ошондай эштәре менән, күркәм эштәре менән күрһәтәләр. Ниндәй байрам ҡунаҡһыҙ булһын. Күрше Тирмән Йылға ауылының Умырзая фольклор ансамбленә йөрөүсе үҙешмәкәр артисттар ҙа килгәйне. Кәйефтәр әйбәт, саҡырын ергә матурлап киләбеҙ, күңелдәр көр. Ана әле Алаҡайға килдек, бында уже 3-нче мәртәбә килдек инде. Үтән ауылдарға ла йөрөбөҙ, Левый берег бар, Ишимбайға ла йөрөбөҙ, Салауат ҡалаһына ла йөрөбөҙ.
Безне кайда сакыралар, көмәкләр, үзенең ансамбль белән матурлап, кайфтар, көр инде. Без монда концертка килеп ишу, һәрберенең оста кулдарын, бешеренгәннәрен күреп кайтабыз. Үзебезгә дәрт алып, дарман алып, без дә кайтып шулай итеп әзерләнәбез, матур итеп өстәлләр корабыз, кунакка сакырабыз күрше авылдарыбызны. Зур рәхмәт. Авылда төрле байрамдар, мәдәни саралар үтеп тора. Авылым дип яшәгән кешеләр бер вакытта ла онытылмай. Сара сиктәрендә тап шундайдар тәбрикләнде. Бунан тыш матур, яшь, өлгеле гаиләләр, юбилярдар һәм авыл тормышы белән кайнап, уның уртаһында яшәгән кешеләр бүләкләнде. Шулай ук ашу әзерләү конкурсы еңүчеләре лә игътибардан ситтә калманы. Оештыручылар билдәләвенчә, был сара тугандарды, дусларды, авылдаштарды берләштерүче зур байрам ул. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Һуңгы осорда барыбыз да яратып караган мөгъҗизәләр яланы тапшыруында якташтарыбыз күпләп катнаша. Күптән түгел Ишембай калаһында туып, бүгенге көндә Өфе калаһында яшәүче Альбина Хайбулинага был уенда үз көсөн һынап карау бәхете тейде. Башкорт тарихын, мәдәниятен Мәскәүдәргә танытып, республикабыз данын күтәреп кайткан якташыбыз турасында тулырак киләһе язмала. Күптән түгел якташыбыз Альбина Хайбулинага беренче каналдың иң билдәле уен программаларының береһендә катнашу мөмкинчелеге тия. Бала сактан был тапшыруды яратып караным һәм катнашырга хыяллана торгайным. Бына ниһаять хыялым тормышка ашты дип уртаклаша сюжет героебыз. Башкорт милли костюмында сыгыш яһап, башкорт мәдәниятен югары кимәлдә күрһәтеп кайтты ул. Безнең әлбиттә Мәскәүгә барып кайтуның иң беренче максаты булды башкорт мөхитен, башкортларны күрһәтеп кайту, башкортлар яшәй икәнлеген күрһәтү һәм әлбиттә моны һуңгарала бөтәһелә игътибар иткәндер инде башкортстаннан кешеләр колледжга тапшыруына 5 айлы. Бұл әлбиттә куандыра. Чөнки башкортлар үзләрен күрһәтә алырга мөмкинчелек туды. Альбина Хайбулинага мөгъҗизәләр яланы тапшыруында катнашырга урындагы хакимият төрле яклап ярдәм күрһәтә. Бик кыска вакыт эчендә әзерлек саралары күрелә. Бұл көндә мөгъҗизәләр яланы студияһы бауырһак, какланган кат, казылык һәм башка милли башкорт аш һыулары менән тулылангайны. Ә инде көмеш тәнкә фольклор шигъри коллектив ярдәм төркеме сыгыштары сарага тагыла бер ям өстәне. Әйтер үзем барда бездә кунактыды бар, кунактыдыны күрәм ки гармун алда безгә бар. Ай, безгә матур бата түгелме. Көмеш тәнкә фольклор шигъри коллективы агзаһы Дилара Гумәрова Мәскәүдәге сәфәрдән бик шат. Популяр тапшыруда катнашу олы яшьтәге ханым өчен тик позитив тойгылар, күңел күтәренкелеге бүләк иткән. Үзебезнең ныклы башкорт икәнебезне күрһәтеп, башкорт киемнәребез, ошо киемнәребез белән матур гына бию алып барып, матур гына итеп бейеп, выступать итеп кайттык. Якубович бик тә яратып безне принимать итте инде. Охшаны безнең үзебезгә лә ул да безне бик яхшы, йылы каршы алды. Бына шулай якташтарыбыз илебезнең төп каналында барган мөгъҗизәләр яланы тапшыруында катнашып, үзләрен бөтә Рәсәйгә танытып, Башкортстанды данлап, башка милләт халкы менән аралашып, яңа дуслар табып, ял итеп кайттылар. Алина Садретдинова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Ишембай картиналар галереяһында Өфе рәссамнарының яңа күргәзмәһе асылды. Проект авторлары рәссамдар Дим Гобәйдуллин менән Дарья Данилина. Улар төрле жанрларда эшләй, һәр береһенең үз карашы, үз каләме. Дим Гобәйдуллин графика ярдәмендә һүрәт төшерһә, Дарья Данилина классика менән мистиканы берләштергән. Шулай ук рәссам пейзаж, натюрморт, портрет, сюжет композицияһы өстендә лә эшләй. Белгечләр әйтүенчә, Дарья Данилинаның иҗаты күп төрле һәм кеше күңеленә үтеп инеүсән. Дим Гобәйдуллин һүрәтләрне металлда эшләү менән мавыга. Бұл рәссамдар Ишембайдарга һәм кала кунактарына тәүге тапкыр гаилә күргәзмәһен тәкъдим итте. Күргәзмә сентябрь аҙағына тиклем эшләйәсәк. Ошоның менән яңылыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарга тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.